Ehing şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehing şeflere, tatar yaşları, alga barabız, birge biz buldurabız. Selam dostlar, kimdir жылы якларда ялда, kimdir бакчада эштә, kimdir лагерьдә. Менә яшьләр тукталышы хәбәрчеләре һәр вакыт яңалыклар үзәгендә. Мин Иван Остромов сезне атнаның иң кайнар мизгелләренә чумарга чакырам. Киттек. Алтын каләм фестивале 5 көнә көн барса да, ул бик кызыклы вакыйгаларга бай булды. Шуларның берсе телевидение юнәлеше катнашучыларының Шаян ТВ студиясында кунак булуы. Алтын каләм фестивале елдан-ел үсә, зурая һәм яңа дуслар таба. Мәсәлән, бу елны шундый дуслар рәтенә Татарның иң яшь каналы керде. Димәк, танышырга вакыт. Шаян ТВ каналын шаян балалардан да әйбәтрәк белүчеләр юктыр. Менә алар үзләре дә. Сәлам дуслар! Сәлам, сәлам! Әйдәгез, экскурсияны башлыйбыз. Шаян балалар локациясы. Бу тапшыруда төрле алып баручылар интервьюлар алалар, төрле җайлар ясыйлар. Бу Рөстәм Яхи Раэле. Күз алдыгызга гына китерегез. Бу Раэлдә Рөстәм Яхи уйнады. Безнең күчтәнәч тапшыру. Бөтен кешегә таныш булган Актарби белән йомшак, курчакларны уйнатучы Әлфинур апа. Сәлам, дуслар, сәлам. Монда шундый рәхәт. Әлфинур апа, сез ничә ел телевидениедә эшлисез? Мин инде менә безнең 17-18 еллап эшлим инде. Менә шунда өстәл астында ятам. Рәхим итегез минем иемә, өстәл астында. Монда шундый рәхәт. Сезгә үсез эшегез ошыймы? Бик ошый. Менә шунда рәхәтләнеп өстәл астында да ятам. Аннан монда чыккач инде балаларны күргәч, иши да кызык булып китә, ана кызык булып китә. Шундый рәхәт. Әйдә менә өстәл астына төшереп карыйм әле. Анда ким монда? Siz күчтәнәч тапшыруда ничә ел эшлисез? Күчтәнәч тапшыруында 16 ел инде нәниләрем. Без менә беренче көннән шушы күчтәнәч тапшыруында. Моны уйлап табучы Рамила апагызга бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Чөнки ул мине дәваны итеп күреп, ул чактан минем аныкларымда булмады. Хәзер инде аныкларым 4 үземдә шәпшен дәваны. Шаян ТВ каналы бүтән каналлардан кайсы ягы белән аерыла? Шаян ТВ каналы Мәрьям Илназ уникаль. Андый канал бер кайда юк. Чөнки ул 24 сәгать дәвамында татар телендә эшли. Татар телендә без мультфильмнар карыйбыз, тәрҗемә ителгән. Татар телендә без тапшырулар карыйбыз һәм әлбәттә инде безнең төп максат бу милли мөхит тудыру. Милли мөхит ул инде татар телендә эшли торган канал. Әле балалар яшәп белмәсә дә бу каналны бик яратып карыйлар, аннары сөйләшә башлар безнең каналга ияреп. Әлбәттә инде бу канал ачылгач безнең инде бик күп әтиләр дә, укытучылар да безгә бик рәхмәтләр укыдылар. Чөнки бу безнең канал татар теленә өйрәтә торган һәм иң шәп канал. Шаян ТВ Дуз булып, тату булып, атлы кәле янәшә. Алтын каләмгә телевидение юнәлешенә Шаян ТВ несез. Сәлам. Куен сынауларны уздырага җиңелрәк. Җанлыларның шундый чакта ярдәм итсә йөрәк. Дуслык күперләре туа бәхет арта юлларда. Дөнья шатлык белән тула безгә бергә булганда. Минем иң истә калган нәрсә, мин тапшыру алдыннан
bir gün кала үземнең классташым белән сугыштым. Бик нык сугыштым. Менә монда хәтта битемне шул кадәр бизәргә туры килде. Барлык сугышкан аның нәрсәләре калды. Ул әлбәттә кадрга эләкте. Менә шундый минем беренче съемкаларым. 2006 ел миңа 11 яшь. Бу минем беренче тапшыруым. Мин әйтәм, моннан соң минем бөтенләй телевидение чакырмаслар микән. Татулыктан бердәмлектән күперләр узак иде. Дуслыкларында бездә мәгәгә калсак иде. Дуслык күперләрендә безне зур бәхет көтә. Бездә җиде юнәлеш бар. Тагы нинди юнәлешләр өстәргә мөмкин? Мин бәлки small медианы кертер идем. SMM бу Инстаграмда, ВКонтактеда, Фейсбукта, Твиттерда постларны ничек дөрес итеп чыгарырга, анда бәлки шундый нәрсәләр өйрәтелер иде. Минемчә, мин бернинди юнәлеш истәмәс идем, чөнки миңа калса монда барлык юнәлешләр инде ачылган. Хәбәрчебез Зөлфия җиңүче Айназ Сөләйманова белән танышу мөмкинлеген кулдан ычкындырмады. Ничек соң 10нчы сыйныфта гран-при алырга була? Алдагы репортажда. Алтын каләм фестивале турында һәркемнең ишеткәне бардыр дип уйлыйм. Әле бер ел элек кенә аның җиңүчесе мин идем. Һәм үзем дә шул зур тәҗрибә капчыгымны туплап ТНВ телеканалына килдем. Бүген безнең белән инде интервьюга Айназ Сөләйманова килде. Ул 2019 елның җиңүчесе. Айназ, сәлам, ничек хәлләрең? Сәлам, барысы әйбәт, үзең ничек? Бик яхшы, рәхмәт. Мин сиңа хәзер тәкъдим итәм шушы матур һава торышы булгач, урамда синең белән әзрәк йөреп килергә һәм инде үзеңнең фестивальдән булган хатирәләрең белән уртаклашырга. Әйдә. Айназ, Алтын каләм фестиваленә гомумән ничек килеп эләктең? Каян белдең аның турында? Алтын каләм фестивалендә мин икенче тапкыр катнашам. Бу фестиваль турында миңа минем дустым сөйләде. Былтыр телевидение номинациясендә катнашкан идем. Быел татар матбугатында үземне сынап карарга булдым. Менә Алтын каләм ул гомумән башка фестивальләрдән нәрсә белән аерылып тора? Алтын каләм йокысыз төннәре, бик күп эш һәм оперативлык белән аерылып торадыр. Фестивальдә иң истә калган мизгел синең өчен нинди булды? Иң истә калган мизгел ул соңгы көнне уздырылган редакция җыелышы. Рефлексия кичә бездә шул кадәр күңелләрне җылытырлык атмосфера иде. Һәр катнашучы хисләре белән бүлеште, остазлар киңәшләр бирделәр. Шул моментларда Алтын каләм ул гаилә икәнен аңладым. Алтын каләм минем истә шундый дустанә мөнәсәбәттәге фестиваль буларак, анда бер гаилә туган кебек исемдә калды. Быел менә сиңа көндәшлек хисе сизелдеме? Быел минемчә көндәшлек хисе бик нык сизелмәде. Катнашучылар беренче көннән үк үзара бик тиз дуслашып киттеләр һәм инде бүләкләү тантанасында да бер-берсе өчен ихластан сөенделәр. Фестивальдәге 5 көн дәвамында гомумән нәрсәләргә өйрәнеп була, нәрсәләр белән шөгыльләндегез? Алтын каләм фестивалендә без шул 5 көн эчендә 6 гәҗит чыгарабыз, һәрбер юнәлеш татар матбугатында, рус матбугатында. Шулай ук 2 сюжет төшерәбез һәм радиода берничә тапшыру яздырабыз. Нинди темалар быел мәкаләләр өчен актуаль булды? Быел инде әлбәттә күп кенә балалар театр, word skills, яшьләр сәясәте турында яздылар. Шулай ук киләчәккә караш темасы да бик актуаль иде. Фестивальдә гомумән 11нче сыйныфны тәмамлаучылар гына җиңү яулый һәм аннан соң алар КФУның журналистика факультетына укырга керә. 10нчы сыйныфны тәмамлаучыларга бу фестиваль нәрсә бирә? Киләчәккә планнарым шундый. Ул уңышлы гына 11нче сыйныфны тәмамлап бетерү, уңышлы гына БДИны бирү һәм КФУда журфакта укырга һәм инде үземне киләчәктә басма матбугатның журналисты буларак күрәм. Шуңа күрә берәр гәҗит журналга да эшкә урнашасым килә.
Алтын каләм фестивалендә гран-приясе менә 10нчы сыйныфны бетергәннәр арасында берничә кеше генә дип ишеттем. Бу дөресме? Әйе, 24 яшьлек фестивальнең тарихында бары тик 2 кеше генә 10нчы сыйныфта гран-при иясенә лаек булган. Элегрәк ул Иван Скрябин һәм быел мин. Менә 10нчы сыйныфта гран-при алу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нәрсә белән аерылып тордың син 1нчы сыйныфта укучылардан? Дөресен әйткәндә үзем дә белмим, ләкин шуны әйтәсем килә. Шуннан да нәтиҗәгә ирешәсегез килсә, беренче көннән үзегезне актив бала буларак күрсәтегез, мәкаләләр языгыз, баш мөхәррир вазифасын үтәгез. Чөнки каләмдә үзеңнең барлык әрсезлегеңне, барлык сәләтеңне күрсәтергә бик мөһим. Сәлам дуслар, сез белә идегезме, фермер чын спортчы икәнен? Юкмы? Димәк, сез бүген үзегез шуңа инанырсыз. Чөнки яшьләр тукталышы фермерлар спартакиадасында. Менә шулай матур итеп Арча яклары спартакиада делегациясын каршы алды. Әлеге спартакиада яшь булуына карамастан үзенә бик күп катнашучылар җыйды. Бу инде икенче кооператорлар һәм фермерлар спартакиадасы. Арча районында икенче тапкыр без аны уздырабыз. Бүгенге спартакиада халыкара кооперативлар көненә багышланган. Бу спартакиаданың финалы. Монда финалга хәтле барып җиткән фермерлар һәм кооператорлар катнаша. Бүгенге финалда безнең 5 муниципаль район катнаша: Тәтеш районы, Саба районы, Арча районы, Буа районы, Биектау районы тагын. Менә бу финалга чыккан 5 команда, шулар арасында иң тизе, иң көчлесе, иң алга барганы җиңәчәк дип ышанабыз. 6 спорт юнәлешендә була бүген спартакиада. Бу ярышу намуслы ярышу булыр дип өметләнәбез без. Спартакиада төрле спорт төрләре белән бай иде. Шулардан көрәш, гир күтәре, волейбол, футбол һәм аркан тартышу иде. Ринат, сәлам. Син кайсы районнан һәм фермер өлкәсендә кем булып эшлисең? Мин Тәтеш районыннан, Бакырча авылыннан, колхозда помощник комбайнеры булып эшлим. Менә бүгенге спартакиадада синең өчен нинди спорт якын? Миңа гир күтәрү якын. Шуңа катнашырга килдем. Хәзер без дә сикереп карыйбыз. Метрда 43, малай. Ярар, мин үзем дә метр 50 булгач, менә дигән. Әзгенә шаярып алдык, ә хәзер сюжетны дәвам итәбез. Биредә волейбол уены бара. Азамат, сәлам. Син нинди районны яклап килдең бүген? Мин бүген бу ярышка Биектау районының командасы өчен уйнарга килдем. Без монда волейбол уйныйбыз. Һәм тагы канат белән тартам үзем мин. Син менә спорт белән кайчан бирлек шөгыльләнә башладың? Спортны мин инде балачактан бирле яратам. Мин инде мәктәптән бирле волейбол уйныйм, футбол. Күп төрле спорт яшьләрне катнашкан бар, но менә хәзерге чиракта күбрәк волейбол уйныйм. Син быел беренче мәртәбә катнашасыңмы? Әйе, бу ярышларда, бу спартакиадада мин быел беренче катнашам. Миңа бик ошый, организация, командалар бик күп, шуңа күрә Алла бирсә, икенче елга тагын катнашырга теләр идем, бик теләп. Ә хәзер монда футбол бара, Арча белән Буа ярыша. Дуслар, мин сезне фермер чын спортчы икәненә ышандырдым дип уйлыйм. Спартакиада чынлап та бик зур дәрәҗәдә үтте. Бүгенге көндә безнең һәрберебез дә интернет һәм Википедия белән куллана. Мәгълүматның ниндидер телдә булуы аеруча Викимедия проектында булган очракта телнең үсешенә китерә. Татар телле балаларны Википедия һәм Вики хәбәрләргә җәлеп итәр өчен 2016 елда Сәләт Вики мәктәбенә нигез салына. Бүген нәкъ менә шул турыда сөйләшербез. Тимерхан әйтеп китәле, Сәләт Вики мәктәбе ничек барлыкка килде, идеясе ничек башланды?
Проект үзе 2016 елда барлыкка килде. Аның төп инициаторы һәм аны барлык тигешен ашыруга теләк белдерүче ул сәләт ветераны, элекке сәләт активисты Фархат Абый Фаткуллин. Ул үзе инде Викимедист, хәтта яңалыкларны карасак 2018 елда ул дөнья күләмендә ел Викимедиячесе, ел Викимедисты булып танылган иде. Һәм шул проектның төп максаты нәкъ менә татар телле яшьләр өчен Викимедия проектлары мөмкинлекләрен ачу. Һәм инде күбрәк инде безнең татар телле яшьләрдә татар Википедиясын һәм татар телендә булган вики проектларын үстерергә, өйрәтергә мөмкинлекләр тудыру һәм шартлар инде әлбәттә оештыру. Сәләт Вики мәктәпнең катнашчылары белемне дәресләр буенча гына түгел, вики сәфәрләр буенча да алар турында күбрәк сөйләп китәләр. Алар белән киләчәктә дә нидер элемтә тоту усулларын табырга кирәк. Шуларның берсендә менә син искә алган вики сәфәрләр. Хәзерге вакытка без 4 вики сәфәр оештырдык. 4 безнең Татарстан Республикасының мәдәни объектлар буенча беренчесе ул Биләр, икенчесе Казан музей тыюлыгы, өченче вики сәфәр безнең Арчага булган иде, Арча якларына, һәм соңгы вики сәфәрне без тематик рәвештә оештырдык. Ул безнең Шиһабеддин Мәрҗәнигә багышланган. Улы галимебез белән бәйле булган урыннарга барып, инде аларны эзләнеп, алар турында һәм инде Шиһабеддин хәзрәт турында шактый контент чыгарган идек. Һәм менә без хәзер әйтим инде алар күбрәк инде тарих, мәдәният белән бәйле шундый объектлар, әмма аны белән генә без шикләнмибез. Көз көне без иншалла җыенабыз вики сәфәрне Иннополиска оештырырга. Иннополис турында татарча мәгълүмат гаҗәпләнергә ул аз. Һәм инде шул контентны булдыру, һәм инде балаларга да инде Иннополис нәрсә икәнен, балаларга түгел, безнең яшьләрнең яшьчекләре ул 14-тән алып 25 яшькә кадәр. Һәм тагын берсе ул вики бәйгеләрдә без балаларны катнаштырабыз. Мәсәлән, менә күптән генә түгел безнең вики яз конкурсы узды. Һәм да безнең вики мәктәпнең шактый катнашучылары катнашты һәм шул конкурста конкурсның бүләкләү фонды 400 евро. Һәм беренче урын яулаучы, ягъни конкурсның җиңүчесе безнең 200 евро алачак. Ягъни акчалата шуны бүләк һәм бер шундый мотиватор була инде. Белгәнемчә, Сәләт Вики мәктәпнең катнашчылары гына түгел, ул үзе дә проект буларак зур уңышларга иреште. Ниләрне атап китә аласың? Уңышлар бар, Аллага шөкер, һәм шуларның берсе инде әлбәттә безнең төрле грант конкурсларында катнашу. Шуларның берсе ул менә былтыр без грант җиңгән идек Татарстан Республикасы мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгыннан. Тере тел, тере милләт грантлар конкурсында нәкъ менә шул телне үстерүгә юнәлгән проектлар арасында. Һәм инде хәзер вакытта без проект шулай кайбер конкурсларда катнаша, аларның нәтиҗәләрен көтәбез иншалла. Һәм инде чөнки барыбыз да аңлыйбыз инде проектның эшчәнлеген оештыру ул бушлай һәм җиңел генә оешып китә торган күренеш түгел. Башка гомумән шундый сыйфат уңышларына килгәндә, әлбәттә безнең Аллага шөкер вики мәктәп турында Россиянең төрле почмакларында яшәүче викимедистлар түгел, гомумән төрле илләрдә яшәүчеләр дә белә. Менә мин апрель айында барып кайткан идем Сан-Себастьян шәһәренә, Испаниягә. Викимедия һәм мәгариф конференциясендә да без мин вики мәктәпнең тәҗрибәсен тәкъдим итеп, гомумән менә безнең халыкара аудиторияны 130 илдән 130 катнашучы, алар 60 илдән булганнар, аларны мин вики мәктәп һәм гомумән менә Татарстанда без ничек бал яшьләрне Википедиягә өйрәтеп, Викимедиягә өйрәтеп ятубыз турында сөйләдем. Сәләт Вики мәктәптән катнашучы булырга әле мөмкинлек бармы? Һичшиксез көтеп калабыз, аеруча безнең быелның шундый бер уңышы, без Сәләт форумның 4-нче сменасы IT-биләр форум кысаларында аерым бер вики программа оештырабыз. Шунда безнең спикерлар киләчәк төрле илләрдән, шул ук Армения, Израиль, Украина, безнең шул төрле илләрдә яшәүче вики хезмәттәшләребез. Һәм балалар белән менә шул вики компетенцияләрне үстерү буенча менә Википедия нәрсә икәнен шул төрле мастер-класслар, воркшоплар оештырып,
күңелле һәм файдалы итеп вики программаны оештырырбыз иншалла. Һәм инде әлбәттә киләсе катнашу мөмкинлеге ул безнең көз көне булачак, чөнки көз көн сентябрьдә безнең Сәләт вики мәктәбенең көзге укыту сессиясенә сайлап алу этабы башланачак. Гаризалар кабул итәбез, шул бер нәрсә үзгәрмәячәк. Шулай Сәләт.biz сайтына керәбез дә, анда Сәләт вики мәктәбе гаризаны ачабыз, тутырабыз һәм инде нәтиҗәләрен көтәбез. Изгебеләр җире быел сәләтлеләрне 6 тапкыр каршы ала. 6 форумның 3-нчесендә без дә кунак булып кайттык. Башка еллар белән чагыштырганда төрле яклап үзгәрешләр бар. Әйтик, инфраструктура яктан балаларның яшәү шартлары үзгәргән. Һәрбер бала быел кроватта йоклый, һәрбер балага кайнар душта юыну мөмкинлеге туды һәм башкалар. Бу инфраструктура яктан укыту программасы әлбәттә үзгәреп тора, чөнки һәрбер смена, һәрбер алан узганнан соң без балалардан сораштыру үткәрәбез һәм аларга нәрсә күбрәк ошый, нәрсә ошамый, нинди юнәлештә безгә барырга без алардан сораштырабыз һәм шул күзлектән дә чыгып программаны үзгәртәбез. Мәдәни күңел ачу программасы әлбәттә үзгәрә, яңа спикерлар, яңа остазлар килә. Заманы артыннан куып татар теле монда кимемиме соң? Бу сорауга Ислам Валиев җавап бирде. Ну, безнең төрлечә, мәсәлән, ШТК фестивале тулысынча татар телендә үтә. Аңа кадәр безнең узган инде «Что, где, когда» турниры, анда безнең кунагыбыз Борис Белозеров беренче каналда уйный, капитан, аны күргәнгез бардыр беренче каналда. Менә ул татар телен белми, шуңа күрә сораулар рус телендә иде, әмма дә ләкин алар сәләт мөхите турында, Татарстан турында, татарлар турында кайбер сораулар. Менә шулай ничектер без контентны әзерләргә тырышабыз. Әгәр дә мәсәлән безнең кунагыбыз татар теле белми икән, контентны барыбер татарлар турында, Татарстан турында, сәләт турында әзерлибез. Алдан әйтелгәнчә, балалар өчен күплегән спикерлар, кунаклар чакырылган иде. 3нче форумның иң көтелгән кунагы Татарстан Республикасы Дәүләт Советы җитәкчесе Фәрид Мөхәммәтшин иде. Алар бит бүген яшьләр, иртәгә олы тормышка адым ясый торган кешеләребез. Алар арасында да киләчәк депутатлар, киләчәк җитәкчеләр, белемчеләр бик күп. Менә аларга профориентация дип әйтәбез инде, ничектер шундый үзенең киләчәген күреп, каядыр укырга кирип итеп ярдәм итсәк, без алар аркылы менә шушы дискуссия площадкаларында депутатлар да күрергә мөмкин булабыз. Яшьләр партиялар аркылы, төрле партиялар күп хәзер, Бердәм Россия партиясе аркылы яшьләребезне менә шулай итеп парламентка чакырып, сайлауларга катнаштырып, олы тормышка кертеп, сәяси тормышка кертеп ибәргә безнең бурыч. Татарлар кайда кайный? Әлбәттә Казанда. Елга бер Татарстан мәдәнияте көннәре башкалабыз Мәскәүне гөрләтә. Быел ул ничек узган икәнен киләсе сюжеттан карыйк. Шаян ТВ смотри, будешь лучше ты! Нәкъ менә шулай безнең Шаян делегациябыз Мәскәү музыка йортына килгән кунакларны һәм Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановны каршы алды. Һичшиксез фотография да ясамый калмадылар. Ә башка кунаклар исә Галескар Камал исемендәге театр актерлары ясаган образлардан күзен ала алмады. Алар Сәйер беренче татар театр труппасы образларында иде. Прекрасные люди, которые действительно любят страну и любят свою малую родину. Я имею в виду татар, которые живут в Москве. И нам очень важно, что сотрудничество между Москвой и Татарстаном, оно крепнет, и есть огромный потенциал для реализации самых серьезных проектов. Мәскәүдә 100дән артык татарстанлы эшли, укый һәм көн күрә. Республика белән элемтәне өзмәскә бердәм булырга чакырып калды Рөстәм Нургали улы сәхнәдән. Здесь находятся и татары, и другие нации, люди, которые не равнодушны к Республике Татарстан. Я, пользуясь моментом, хотел бы сказать вам большое спасибо, что вы вот так к нам относитесь. Рауил Хәзрәт Гайнетдин туган ягы өчен иң көчле янып киеп яшәүчеләрнең берсе. Смогли в центре Москвы сохранить московскую
соборную мечеть и построить здесь великолепную, красивейшую, главную мечеть нашей столицы. Сложно пройти. Очень раскачивает в конце. Наконец-то на Майдане Московском мы увидели лошадей. Какой Сабантуй без лошадиных скачек, без лошадей? Татарстан мәдәнияте көннәре беренче тапкыр федераль Сабантуй белән тәмамланды. Килгән кунаклар моңа бик шат иде һәм икенче елга килергә теләкләре бар икәнен җиткерде. Дуслар, сез ышанасызмы, җәйнең яртысы инде бетеп тә килә. Шәхсән мин сизми дә калганмын. Безнең тапшыру да азагына якынлашты. Ярты сәгать дәвамында сезнең белән мин Ваня идем. Очрашканга кадәр. Пока-пока. And I want this, tell me if you want this, baby, do you want this? Baby, when you got this, love me in a tank top, I can make it topless. And you wanna try me, baby, will you try me if you wanna cop this? Don't go away, don't go away.